Российская Федерация президентской библиотекатын тейчи үлени тариге беге национальный библиотека вот үлейтан онна бу беге бастакы президент Михаил Николаев библиотека архивын үлеттер үләннәр бүгүн бу Джон Серге Россия президентской библиотекатыгар баһаччы тахсаннар топ бар документлары үйрәтәләргә, көрәләргә, истәләргә, онна туханаларга дигән анан менән маннык центр арылынна бу центр арылыута бе Жомутуар Сергеевтигер өссө Россия государствотын диреңник беләләргә, үйрәтәләргә, онна кен туттарыларга кыр береген беге бигәр әдәпит, анан күндү Жомут бу Саха Республикатын бастакы президенты Михаил Николаев библиотека архивыга сылжың көрүң истиң, онна Россия государствотын историятын билин көрүң кен тутту.